Қараған сайын таң қалып тұрам. Бигрәк зур безнең биләр форумының территориясы. 20 гектар! Бу бит Казан киреминнән дә зурырак. 177 уңайлы палаптылар. Кичке чаралар уздыра торган махсус сәхнәбез дә бар. Һәм кызыклы арт объектларыбыз да бар. Кыргыйке зур чатырыбыз бар. Үзебезнең ашханабыз бар. Ош булсын! Хәерле көн, сәгать алганда. Хәерле көн, хәерле көн. Чисты йөрәккә үткән бу җыр. Миңа калса, сез барысын да исегездә калдырмыйсыз бай. Форумның территориясе хәтерегезгә кирип калсын өчен бер ысул бар. Менә шушындый. Хәрәкәт ясый. Киләсе видеоны карыйбыз. Киттек. Корылтай. Штаб. Изге шишмә аланы. Сәләт утары. Жанлы сәләт. Медиа һәм IT. Туклану зонасы. Сәмрух кошы. Сәләт стор. Душ. Юынгычлар. Инфошоттар. Аланнар. Билер форум. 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 Спорт мәйданчыгы. Фансар. Ашыгыш ярдәм. Сәләт кафе. Сәхнә. Билер форум. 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 Сәләт, биләр, форум. Әлеге биюдән ничектер чыгып китеп булмый. Шулай бит. Сәлам. Сәләт, биләр, форум. Жанлы сәләт эфирда, ниһаят, һәм шушы формат әлеге жанлы сәләт эфиры Аллага шөкер, быелда 3нче тапкыр инде эфирга чыга. Күреп торганыгызча, бөтен әйбердә үзгәргән, нык үзгәрешләр кичергән, ләкин иң сөендергән нәрсә без һаман да изге биләр җирендә. Дөрестән дә табигать кочагында шуның хәтле матур форумнарыбыз башланып китте. Әйдәгез, жанлы сәләт эфирларының партнерлары белән дә танышып китәргә кирәктер. Аңарча үзем белән таныштырыйм. Исемем Рамил Шәрәфиев. Башлап китик. Яшьләр эшләре министрлыгы, Яшьләр дипломатия академиясе, Россия мәктәп укучылары хәрәкәте, Бөтен Россия иҗтимагый дәүләт балалар яшүсмерләр оешмасы, Созвездие йолдызлык Ачык Республика күләм телевизион яшьләр фестивале, Татар радиосы милли радиостанция шелтәре, Таттелеком операторы, Югары мәгълүмати технологиялар һәм мәгълүмати системалар мәктәбе, Программистлар мәктәбе, Мәскәү политехник университеты, алып баручылар өчен махсус кием тәкъдим иткән Сәләт Стор кибете. Барыгыз да сәләтле җәйне, форумнарны, аланнарны сагынып өлгергәнсездер. Шулай бит. Шәхсән мин, мәсәлән, әлеге мөхитне, атмосфераны, сөрәннәрне инде сагындым. Үзем дә әлеге сәләттә мин унутып та җибәрдем ничә ел булганымны. Ялгышмасам 8-9 ел икән. Сагынуыбыз көчле булганга күрә инде без үзебез дә 11нче тапкыр биләргә кайтуыбызны дәвам итәбез. Форумнар мәктәп укучыларына хәзерге заман һәм киләчәк һөнәрләрне үзләштерү өчен яңа мөмкинлекләр тудыруны төп максат итеп куйган Һөнәрләр биләр форум сменасы белән ачылды. Без нәкъ та шушы форумда хәзер утырабыз да. Әлеге сменада катнашучы үзләрен рәсем сәнгате һәм скетчингтан алып, мобиль робототехника, нейротехнологияләргә кадәр төрле өлкәләрдә сынап карый алачаклар. Хәзер инде мин тәкъдим итеп алам дөньяда булган кызыклы бер яңалыкларга күчәргә. Дубайда
Дөньядагы иң зур күзәтү бөҗрасы ачылган. Һәм күз алдына китерәсезме? Анда 1750 кеше сыя. 1750. Әлеге форумны чагыштырып карасак, 3тән 1 әсәл кешене шушында рәхәтләндереп, бер әйләндереп алып була. Икенче яңалык Чебурашка фильмының тизерын дөньяга күрсәткәннәр. Һәм инде без ияләнгән әлеге мультгерой фильмда да чыгарга дип көтеп тора. Кем белә, нәрсә булганын без инде көтеп калабыз. Һәм инде иң тәмле, иң кызык яңалыкларның берсе 26 июнь көнне Балтачта зур бәлеш пешерделәр. Һәм әлеге бәлеш дөньядагы иң зур бәлеш булып санала. 50 килограмм дип уйлаганнар иде, ул 71 килограмм булды. Һәм инде шәхсән мин дә аны авыз итәргә өлгердем. Күз алдына китерегез, менә әлеге 71 килограммлы бәлеш хәзер шушы форумда булса, бөтен сәл кешеләрне дә без рәхәтләндереп авыз итерлек. Шул, ашау турында сөйләшеп алганбыз икән, без әкренләп кенә тагын бер яңалыкка күчик әле. Ансы инде бик шәп яңалык. Бүген безнең кунакта искиткеч сәләтле кунак булачак. Бүгенге җанлы сәләт эфирыбызның кунагы Сәләт яшьләр үзәге директоры урынбасары, җәйге аланнар координаторы Игорь абый Смирнов. Кашалык. Игорь абый, традицион сорау. Кәеф ничек? Bizdə yaxşı, bizdə nişik? Allah Көтмәгән идең, шундый. Юк. Мин инде хәзер бөтен кеше белән бергә кушылып, алда гөл, хей, алда гөл. Әйе, барысы да яхшы. Ал да гөл, хей, монда рәхәт, шуны бел, хей. Ләкин синең кәеф ничек? Алда гөл, хей, монда рәхәт, шуны бел, хей. Яхшы. Әлеге интонация белән әйтеп әлән чиксә. Әйе, күп кеше кычкырмагач ничектер сәйрәк тоям үземне дигән. Ну, андый әйберләрне без сәл кешеләр күбрәк урында тикшереп карабыз. Әлбәттә, әлбәттә. Минемчә әле җәй башы, Вакыт күп тавыш булачак. шушы связкалар җылынып бетмәгәндер. Ничек уза сәләт җәй? Сәләтле уза, күңелле уза, җәй ярый ул җылы дип әйтәсем килә. Беренче чиратта, әйе, соңгы араларда әзрәк бузылып алды һава торышы, ләкин беренче чиратта ул җылы һәм моңа кояш кына түгел, шушы балаларның елмаюлары, әйдәманнарның үз эшләрен белеп, балалар белән бергә елмаюлары, безнең күңелләрне күрү, әти-әниләрнең рәхмәт сүзләре, менә шулар барысы да җыелып, сәләтле җәйне матур итә. Шундай илһамландыргыч, рәхәт, бик күп төрле сыйфатлар әйтеп була сәләтле җәй турында, ләкин ел сайын ул мөгаен җылы, менә бер сүз белән җылы булып кала бирә һәм шуңа ул бөтен кешегә ошыйдыр да инде. Минемчә, һава торышы салкынрак булган саен бердәмлек ничектер арта гынадыр. Ансы үзеннән үз әлбәттә, шуңа теге күбрәк бии башлыйсың, теге тик кенә тору юк уже, потому что әйе, чөнки ашау шулай җылыта, Мин гел әлбәттә. ашау турында сөйләшергә яратам. Ну, мин үзем дә теманы сөйләшергә яратам. Сәләтле җәй шул вакытта тәмле дә, әйе. Дөрес. Әйе, әйе. Саннарга күчик әле, Игорь абыйсы. Сәләтле җәйнең саннары нәрсә сөйли? Гомумән статистика нидирәк? Беләсеңме, җәй ел сайын бер яктан бер-берсенә ошаган бит инде ул. Шул ук аланнар дибез, шул ук форумнар дибез. Ә саннар үсә бара һәм моңа берничә сәбәп бар. Бу елны мәсәлән без әйтәбез бит инде 22 профильле аланыбыз бар. Ләкин шул вакытта без әле монда безнең башка республикада урнашкан базабыз турында әйтмибез. Анда безнең 3 сменабыз булачак. Шуңа күрә быел аланнар саны да күбрәк. Бер. Катнашучылар саны да артып китте. Быел безнең әти-әниләр бик актив. Һәм әлеге активлык белән бергә алар үзләренең балаларын күбрәк җибәрәләр. Күбрәк бар шундый әти-әниләр кемнәр беренче сменага җибәрде дә, давай, җәй буе матур гына ятып кайт та, без сине күрербез дигән шикелле. Шуңа балалар саны да артты. Форумнар, менә бу җирлекләрдә узучы 6 смена булачак, плюс Болгар туган тел аланы безнең булды. Шуңа күрә безнең саннарга килсәк, әйдәманнар да арта, баш җитәкләр дә арта, иң мөһиме балалар да арта. Һәм географиябыз кимеми, регионнардан хәзер инде безнең теге тыелган ниндидер кагыйдәләр бетте. Шуңа күрә регионнардан без рәхәтләнеп чакырабыз. Шулай ук Чикләүләр юк, димәк. чикләүләр өлешчә калды, ләкин регионнардан катнашучыларыбыз бик күп. Иң ерактан килгән регион кайсы? Ростов-на-Дону иде, әлегә менә мин белгәне. Алар шушында катнаша. Шушында килделәр, әйе. Һәм башка безнең сменаларда әле алар тагын да бәлки ерактанрак булырлар. Ә менә беренче фикерләр нинди шушы сәләт форумы турында? Сәләт форумы. Безнеке аңлашыла инде, безнең балалар әлеге сәләт турында беләләр. Әйе, ансы бар. Ә чит регионнар бит ишетеп күргән әйберләр. Аптырап киләләр, чөнки Рәсәйдә бердән-бер балалар өчен оештырылган шуның хәтле зур форум. Ягъни бүтән җирдә балалар өчен моның хәтле халык белән, моның хәтле инфраструктура белән бер кайда да бер нәрсә юк. Шуңа күрә аларның иң зур реакциясе безнең өчен базага керүгә күзләр шар,
каян моны төзедегез, ничек монда җыелдыгыз, нәрсә бу? Аннары программа киткәч тагын да аптырыйлар, чөнки алар теге күп кайберәүләре татар телен дә белми, ләкин шушы 3-4 көндә өйрәнеп китәләр һәм иң мөһим кайтавазның берсе ул әти-әниләр бит инде. Әти-әниләрдән без шалтыратып махсус кайтаваз сорамасак та, безгә шалтыратып бик зур рәхмәт, ошады, кайчан тагын барып була дип сорыйлар. Менә иң беренче фикерләр әлегә шундый. Яхшы. Аның бит иң ахыргы мизгелләре бар. Минемчә менә шушының хәтле эмоция кичергәннән соң күз яшьләресез кайтып китеп булмыйдыр. Әйе, ул хәтта беренче, икенче сменаларда андый кеше, теге беренче, икенче көннәрдә үк андый кешеләр бар инде, чөнки күңел тула, шундый рәхәт мизгелләрдә Яшерен яшәүне. батырым түгел, син дә, мин дә шушы Әйе, әйберне кичергән әйе, кешеләр. әйе, шуңа Бездә күрә без аны күз яхшы яше аңлыйбыз. түккән бар иде. Булды. Шуннан да кызу рәхәт җәй көтәбезне. Играми син кунакка килү хөрмәтеннән безнең махсус бүләк әзерләнгән. Барлык җанлы сәләт эфирын караучылар өчен канатлы барс аланы әйдәманы Зәлия апа Саттарова һәм Зеланд аланы әйдәманы Инсаф абый Нуруллиннан иҗади чыгыш көтелә. Инсаф абый күптәннән музыка уен коралларында уйный, үзе дә җырлар иҗат итә, уен коралларында үз белдеклегеннән уйнарга өйрәнгән. Ә менә Зәлия апа күптән шулай иҗатка гашыйк кеше, җырлый, бии һәм иң мөһиме көрәш белән шөгыльләнә. Әйе. Кыскасы, сезне кызыклы чыгыш көтә, аңарчы сырый кәефләр ничек сезнең? Сәлам, Рамил абыйсы, барысы да яхшы, Аллага шөкер. Шундый рәхәт һава торышы, шундый ягымлы балалар, шундый рәхәт атмосфера, шундый рәхәт җәйне ничек итеп кәефләр безнең начар булсын инде. Барысы бик яхшы, Аллага шөкер. Ничек сезгә сәләт? Сәләт миңа бик ошый. Монда киләсе дә киләсе генә килә. Ничәнче тапкыр сез Мин сәләт? инде икенче тапкыр Әйдәман булып киләм. Күрме? Икенче генә тапкыр инде дип сөйләшә. Әйе, Үз иткән сәләт сизелә. Мин дә икенче тапкыр, ләкин мин аңа кадәр сәлкеш буларак бик күп йөрдем. Сәләт белән кичкенәдән инде таныш, аның бит бер аның теге смена гына түгел, аның бит төрле кичәләре бар, шул ук Бикафес фестивальләре, безнең фикер, гел алар белән бергә йөрергә туры килде. Минемчә хәзер инде чыгышка да күчергә кирәктер. Сүзне сезгә тапшырабыз, рәхәтләнеп, ләззәтләнеп тыңлап алыйк әле. Игътибар, киттек. Гүр йыламаеп торсын дисәң минем йөзләр, сиңа карап торсын дисәң минем күзләр, ишетергә теләсәң син матур сүзләр. Яраткына, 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 кирәк икән минем сиңа сагынуым, синең кебек мәхәббәттән кабынуым, гөмер буе сине генә сагынуым. Яраткына, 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 хәлләремне аңлыйм дисәң бераз гына, папарапам, күңелеңә тусын дисәң гел наз гына, йөрәкләрдә калсын дисәң гел наз гына. Яраткына, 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 сүзләремне күңелеңә салсын дисәң, яратуым кабул итеп алсын дисәң, янәшәмдә гомерлеккә калсын дисәң. Яраткына, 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 хәлләремне аңлыйм дисәң бераз гына, папарапам, күңелемә тусын дисәң гел наз гына, йөрәкләрдә калсын дисәң гел наз гына. Яраткына, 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 хәлләремне аңлыйм дисәң бераз гына, папарапам, күңелеңә тусын дисәң гел наз гына, йөрәкләрдә калсын дисәң гел наз гына. Яраткына, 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 яраткына. Афәрин. Афәрин. Әгәр дә Бушлай. сез экран артында шушы күнегүләрне кабатламыйсыз икән, димәк сезгә хәзер үк шушыны эшләргә кирәк. Әйе, һәм сез Аптырасыннар. инде автоматически сәләттә булган шикелле Әйе. буласыз. Бик шәп чыгыш. Әйе, чыннан да. Менә играбысы. Хәзер шушы музыкаль атмосфераны саклап, әңгәмәгә әйләнеп кайтабыз, әйме? Ләкин әңгәмәне гади генә әйтеп түгел, үзенчәлекле итеп дәвам итәргә мин тәкъдим итәм. Минем кулда менә карталар бар. Аха. Һәм анда сүзләр язылган. Яхшы. Шушы сүзләрне кертеп, Әйе. синең сөйләмеңне дәвам итәргә кирәк. Мин инде әзрәк сораулар да бирәчәкмен шу форумнарга Яни. багышлы, шулай бит. Һөнәрләр Биләл форумының үзенчәлекләре турында сөйләп китәргә кирәк. Һәм шуны сөйләгәндә
киіз итек деген сүзді де урынлы итеп кыстырырга кирәк. Иң Яхшы. мөһиме әлеге сүзләр дөрестән дә үз-үзен акларга тиеш. Уйлап чыгарырга ярамый. Яхшы сөйләштек. Әйдә. Һөнәрләр, Кизитик. һөнәрләр биләр форумының үзенчәлекләрен индеме? Дөресен генә әйткәндә, без монда балаларны киләчәк һөнәрләр белән таныштырыр өчен җыйдык. Һәм монда безнең уку-укыту программасына балалар барып үзләренә кызык булган яңа һөнәрләр өйрәнәләр. Әлбәттә, киез итек басу ул бөек яңа һөнәр булмаса да, ләкин шәһәрдән килгән балага киез итек басырга өйрәтү бу яхшы минемчә стартап һәм бәлки киләсе елдан без аны тагын да уйларбыз. Гомумән алганда, монда балалар менә нинди дә булса яңа һөнәрне үзләштереп, киләчәктә бәлки үзләренә яңа юл да сайларлар. Һәм нәкъ менә бу биләр форумның һөнәрләр биләр форумның төп үзенчәлеге. Быелгы һава торышына киез итек бик турыда килә, калай дисәң. Хәтта кичә Юк, киеп ансы- йокларга да мөмкин. Менә ансы дөрес, конечно. Ансы кышка да әйбәт булыр. Теге арбаны кыштан әзерлә дигән шикелле киез итекне Шагы- җәйдән шагыны, әзерлә. Әйе. Укыту программасында үзенчәлекләр бармы? Әйдә, Бишмәт дигән сүзне кушып сөйләгәле шуның турында. Әйдә, мин әз генә уялсам да, Бишмәт ул безнең аяк киеме шулай аңлавымча. Яисә әз генә бутыйммы? Өскә кия торган аяк киеме дисәң яхшырак булыр шулай. Яхшы, почти. Бишмәт. Юк, бездә ул жилет, жилет әйе, түгел ул, ул. Әйе, жилет. Ул диалекталь сүз бит әле, кайбер җирдә башка сүз булырга мөмкин. Мәсәлән, бездә Арча якларында Әйе. Бишмәт ул менә шундый Яхшы. кулсыз, калын Ну, жилет жилет киеме. дип Әйе, әйтелә. жилет. Уку-укыту программасының үзенчәлекләре дөресен генә әйткәндә, безнең шунда, мин сиңа инде әйтеп киттем, балалар яңа һөнәрләр үзләштереп карыйлар үзләренчә һәм алар арасында безнең бик зур рольне алып тора безнең башка төбәкләрдән, бигрәк тә Мәскәү һәм Санкт-Петербургтан килгән укытучыларыбыз, устазларыбыз, әйе, менә син бүген безнең партнерларыбыз турында әйтеп киттең бит, Мәскәү, Питер һәм менә беләсеңме, аларга монда бик ошый. Беренчедән уку-укыту программасын алар бик сыйфатлы итеп бирәләр һәм аларга монда бик ошый беләсеңме нәрсәгә? Чөнки алар сәләтле балалар белән эшлиләр. Бер, чөнки монда бик яхшы шартлар һәм истәлеккә алар моннан Бишмәт алып китәләр. Димәк, төрле яклап та Әйе, шулай. Ниндидер рухи язып та алалар. Әйе. Өстәвенә әле Әйе, Бишмәттә. истәлеккә биләр форум дип язылган Бишмәт алалар. Ә менә шушы алар турында сөйләгән мәгълүматкә шәфталу сүзендә кушып җибәрсәң, без бик рәхмәтле булыр идек. Нәрсә икәнен белмәсәң, ул җиләк-җимеш Әйе. өлкәсеннән. Әйе, ул ялгышмасам, облепихамы? Юкмы? Кайсыдыр шуның берсе инде. Шул тирәләрдә. Әйе, шушы сөйләгәннәремә өстәп шуны гына әйтәсем килә. Беләсеңме нәрсә ошый тагын безнең укытучыларга, сәләтле балалар белән эшләү һәм Бишмәт авылдан кала. Безнең монда территориябызда бар бакча һәм кафе. Ә кафеда беләсеңме нәрсә бар? Мин шәхсән әле авыз итәргә өлгердем. Әйе, анда Анда бар. Анда витаминлы лимонадлар бар һәм аларның берсе Составында. шафталудан ясала, әйе. Яхшы. Форумда махсус кунаклар булачакмы? Әлбәттә булачак. Хәзер өстәмә сүз әйтмәсәң, Боралак. матур сөйләрим. Сүзен кыстырып җибәрик әле. Сез мине татар теле белүенә тикшерергә уйладыгыз. Менә махсус кунак һәм боралак алар бер-берсенә шуның якын сүз. Боралак ул Ага, кош. Яхшы. Димәк, әлеге форумда махсус кунаклар булды, бар һәм булачак. Һәм дөресен генә әйткәндә, хәзерге вакытта бит бик популяр безнең онлайн элемтә. Шуңа күрә безнең күпчелек кунакларыбыз нәкъ та менә шундый кушымталар аркылы безнең белән әңгәмәгә керәләр. Ләкин безнең форумнар бит алтау булачак. Һәм шуның бер сменасында безгә иң мөһим кунагыбыз Боралак ярдәмендә кунакка киләчәк. Һәм ул безнең республикабызның президенты Рөстәм абый Миңнеханов. амперметр сүзе ничек кертергә Минем мөмкин физика анда? белән начаррак, ләкин мин шуны гына әйтә алам, бу әйбер белән нәрсәдер үлчиләр. Токка. Әйе, ток. Менә мин бит әле форумның инфраструктурасы турында әз сөйләдем. Димәк, менә безнең монда һәрбер шатёрда, һәрбер шатырда бар кондиционерлар. Кондиционер татарча ничек була микән? Җилләткеч ул вентилятордыр инде. Рәхәт һава бирүче дип әйтәләр без аны. Без синең белән Күңелгә сүзлек рәхәт төзибез. һава бирә. Әйе, һәм менә шушы шатырлардагы шартларны тәэмин итәр өчен һәм һәрвакыт ут булсын өчен, менә шушлай онлайн чыгыр өчен безгә яхшы электр чыганагы кирәк. Һәм әлеге электр чыганакларын әзерләгәндә безнең белгечләр әлбәттә беренче эш итеп амперметр ярдәмендә барысын да тикшерделәр. Шуңа күрә монда бернинди куркыныч та юк базада. Димәк, әлеге биләр форум территориясында бары тик югары дәрәҗәле электр белгечләр. Мин югары гына димәсем, бик югары дәрәҗәле белгечләр һәм бик югары сыйфатлы кул җайланмалар.
Гомумән, шушы форумнарда чыгып, менә безнең тамашачыларга нинди дә булса җәлеп итә торган берничә җөмлә. Мәсәлән, җилкән сүзен кертеп. Дөресен генә әйткән, менә җилкән бик матур туры килә, чөнки безнең шундый кичкенә генә мәгълүмат, безнең Крымдагы базыбыз турында әйттем инде мин, һәм аның менә Крымда Чит регион дип кенә әйттең, син бит әле Юк, безнең Крымда яңа базыбыз бар, анда бу елны 3 алан узачак. Һәм менә аның беренчесенең исеме, демо исеме дип әйтик, ул Сәләт Җилкән. Шуңа күрә Ябалак сүзе анда катнашмый. Юк, Ябалак безнең 3нче форумда булачак, башка алан, ләкин монда дөресен генә әйткәндә, монда төннәрен ябалаклар шкалый. Һәм ябалаклар гына да түгел, ярканатлар, балыклар монда нинди? Бакалар да кычкырадыр. Мин бер көнне уяндым 3нче яртыда. Анда менә шундый симфония, тау ягыннан кошлар ияларны әкрен генә аларга кушылып бакалар сайрый башлый. Ул бака сайравы нәрсә икән беләсеңме син? Нәрсәгә илтә? Димәк, су кыйнырга ярый. Бездә су кыйнырга ярамый. Суга керү тыела. Әйе, әлбәттә, куркынычсызлык кагыйдәләре беренче урында. Но бездә күке кычкыргач кыйналар. Әйе, Сездә бака кычкыргач. күке, кстати, тоже күп кычкыра. Димәк, вакыт диңгезгә барырга, монда кыйнырга, но монда ярамый. Әйе шул. Дөресен дә, сез күрәсез монда студия, чынлыкта карасак, монда урман, монда су буйлары, монда табигать, дөрестән дә нинди генә кошкырт, нинди генә җанварлар юк. Ләкин иң мөһиме, балалар барысы да куркынычсызлык сакланган. Әлбәттә, һәм бу безнең өчен иң мөһим әйберләрнең берсе. Әлбәттә, без укыту мизгелләренә күп игътибар бирәбез, балаларны сайлауга, ә менә куркынычсызлык хәзерге вакытта әти-әниләр өчен дә бик мөһим. Шуңа күрә камералар, су кыйнырга ярамый, күп төрле хезмәтләр белән эшләү, ул да булса МВД, МЧС, безнең табиблар һәм башкалар. Шуңа күрә монда бала керә икән, ул болай гына йөгереп китә алмаячак. Аны гел күзәтеп торалар һәм әти-әниләр менә безгә тапшыргач, борчылмасыннар, 5-6 көн тыныч кына монда бала да ялтачак, алар да тыныч булачак. Шул, әңгәмә өчен бик зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Минем Яңа шундый сүзләр бер генә, белдем. үтенечем бар. Әлеге куркынычсызлык һәр вакыт шулай саклансын. Менә әле дә балалар кычкырган тавыш ишетелә. Әлбәттә. Чыгып кына карап кергәч. Рәхмәт, бик Исән зур. сау булсыннар, Рәхмәт. иң мөһиме. Исән- Бик зур рәхмәт эфир өчен, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Кунак булган өчен. Сәләтле кунагыбыз белән рухланып алдык. Хәзер инде сәл кешеләрдән һәм әйдәманнардан энергия туплар вакыт килеп җиткән. Эфирыбызны сораштыргалаштыргалау рубрикасы дәвам итер. Игътибар экраннарга. Сәлам, без хәзер сәлкешләр белән, әйдәманнар белән бераз гына әңгәмә корып, сөйләшеп алырбыз, белешербез аларның кәефләрен, һәм инде дөрестән дә аларның сәләттә гаилә, дуслык, мәхәббәт, шатлык хисләре туды микән, барысын да белербез. Киттек. Гафу итегез, сон калмадымы? Юк, нәрсә турында сөйләделәр? Шипа буенча. Шипа нәрсә булган? Ишеттегезме? Шипа булган. Юк. Зәңгәр арба югалган, сез күрмәдегезме? Юк. Күрсәгез әйтегез әле, яме. Siz kişi şarağa barasızmı? Yok. Kayda? Этот гостевой шатер. Siz şu butysızmı? Degende ulan çapıra gittiler. Siz yardım etesiz kul bilen ayma. Toxta. Kelme da. Soğuk bulğaz. Onda iki yigit kasilka bilen yürüyorlar ayma. Onlar Löpöy məşanlardan bigirək bulğan əybirlərini kisəbiz dediler. Siz hələ forumda çəkin akın? Bu üçüncü gün. Üçüncü mü ikinci mi? Bunda xəlitirə gedək, sroşunda. Üçüncü. Ayda soyufa tak da, ayda. Ayda. Sen üçüncü, sen ikinci deysin ayma. Ayda, benim ulavımca siz bunda уже 3 yıl ayda. Soyefa. Oh, 3 yıl tugul var mı da, davay. Soyefa. İkinci gün. Все, hallettik ikinci gün. Bu robot mu? Yok. Пылесос. Robot-pылесос. Ручной. Өзіңіз үйреттіңіз ме қолға? Әйе. Командалар біле місің? Біле. Нендейні? Алғартқа. Көрсетіңіздер, пожалуйста, олға артқан шып. Выбора. Құлсартқа. Мишарлар мұнда ма? Мен мұнда ортаға бассам, мені ясы аласың, паспортқа керек еді. 3/4. Yok. Biz Zühre kız yasıyız. Инженер Зухра қызын ясыйлар, мен ясы алыңдар ма? Шират, талон бойынша Зухра біріншірек. Anladınız siz bizni. Яқшы, алайсаң мен талон алам да келермін, япа? 4 сөз әйме, шуның бір варианты артық бола. Шул бір вариантны алып атыңыз. Сәлкіш, әйдаман,
Баш җитәк һәм директор. Юк, Бу бөтенсе бер гаилә. Кичә генә килдек. Ага, килдек без. Без уже 2 көн тотымыздан килдек без. Беләсеңме? Мин үзем дә кигәнә килгән кебек. Ләкин уже 8 ел буе сәләттә. Фаилгә бик зур рәхмәт. Дөрестән дә бик кызык әңгәмә. Үземне дә хәтта шунда барып нидә сорауларга җавап бирәсе килеп китте. Рәхәт бит. Менә шушы сорау алулар, интервью алулар минемчә һәрбер кешегә кызыктыр инде. Ул бит көтмисең килеп сиңа нинди сорау биргәннәреңне. Берләгәндә экраннан караганда гына җайлаймы? Сиңа сорау бирәләр, ә син авызыңны йөреп. Ого, Сәлам. Ислам абыйсы. Сәлам, мин Сәлам. шатыр янында узган идем. Теге кирсәм буламы? Бик рәхим итеп без сине шушында каршы алырга. Сәлам. Хәзер нинди җилләр ташлады сине монда? Булай гына узган идем, кирип чыгарга булдым. Теге хәлне белешергә. Димәк, бездә хәзер кирдем, чыктым рубрикасы. Ох, шуннан да булай гына кирдем. Монда форумда диван бер генә, шуңа күрә. Бездә генә. Әйе. Әйдә традицион сораудан башлыйк. Әйдә. Ислам абыйсы, хәлләр ничек? Алда Әйдә гел. әйтеп торма, әйе. Әйе, Кеше алда эштән генә гел. әйткәндер әлеге. Комментарийда языгыз. Дәвам итәме? Алда гел. Дөрес комментарий язучыга афәрин дип әйтәбез. Афәрин әлбәттә. Сәлкеш булганда нинди чараларны ярата идең? Син бит хәзер үзең шушы чараларны Әйе, мин 2006 елдан монда һәр җәй монда һәм 2006да, 2007дә сәлкеш буларак килгән идем. Һәм КВНдер. Күбрәк. Чөнки әйе, мин нәкъ менә сәләттә ничектер КВНны ярата башладым. КВН турында белдем мин электән. Шушы сәләт аша, Телевизордан гына КВНны күрә идем. Монда монда КВН уйнарга да була икән. Һәм ничектер шул язылып, шул исемлеккә КВН исемлегенә шул төркемгә эләгеп. Ә менә хәзер Җиңгән дә синең бар. өчен нәрсә иң якыны? КВНмы әллә синең менә шушы? Менә шушыдыр, чөнки хәзер беренчедән КВН юк, ничектер форматлар үзгәрә. Ул 6 елда, ул сәләттә дә, телевизорда да ничектер рейтинглар минемчә үзгәргән инде хәзер. Яңа форматлар килеп чыга һәм хәзерге көндә шулайдыр теге кичке концерт, дискотеклар. Быелгы сәлкешләрдә нинди чаралар, нинди яңалыклар көтә? Яңалыклар көтә бу форумда. Бүген булачак безнең mizgil.mp4 дигән чара. Кыскача гына әйтсәк, анда һәр алан 3 видео төшерә, 3 темага, ул лайфхаклар, ягъни ниндер Кызыклы видеолар дип әйтик без аны. Анда кызыклы видеолар да булачак, пародиялар һәм лайфхаклар. Димәк, 3 төрле форматта шундый. Һәм инде бу конкурс кебек. Конкурс кебек булачак җиңүче, иң яхшысына бүләк. Үзләре төшерәләр. Үзләре. Барлык әлбәттә әйдәманнар булышалар, алар бер төркем буларак. Әлеге форумның программасы башкаларныкыннан нәрсә белән аерыла? Аерыла. Без һәр бер форумга аерым программа ясыйбыз. Концепция дип атыйк инде. Мәсәлән, бу бит инде һөнәрләр, биләр форум, безнең концерт программасы әлбәттә ул номерлардан, сәйкешләрнең чыгышлардан без аны туплыйбыз, ләкин менә шул номерлар арасында нәкъ һөнәрләр турында безнең шундый бер концепция булачак. Иртәгә күрербез аны. Бер шәхси генә сорау, синең иң яраткан һөнәрең нинди? Иң яраткан һөнәр. Мин белә торган һөнәрме? Барыбер. Бәлкем син өйрәнәсе килгән берәр. Повар булсын, повар. Димәк, син яратам, ләкин шул үзем әле ярый мәйтәм. Тыям. Монда әлеге һөнәр кирәкми. Монда аның өчен монда бар, монда эшлиләр. Пешекчеләр бар. Менә туклану хезмәтендә бар бер апа, бер кыз, ул хәтта спорт, теге художественная гимнастика буенча спорт мастеры. Менә шундый сәләтле монда хәтта теге егет өчен 70 төрле һөнәрдә аз дип әйтәр. Монда инде кыз кешегә шулай ук, шулай. Күбрәктер дә инде. Яхшы. Әңгәмәбезне дәвам итик уен белән. Әйдә. Хәзер экранда безнең фотолар барлыкка киләчәк. Әлеге фотода яшеренгән элементлар бар. Әзерләнергә кирәк. Синең максат нәрсә анда яшеренгән? Бу фотолар форумнан булачак. Шушы форумнан әлбәттә, шушы форумнан. Бу инде безнең Булат абыйсы ул монда видеолар төшерә. Шуңа күрә аның кулында штатив булсын, камера, штатив.
Анда Тикшереп күренә карыйбыз. әзенә. Башы күренә. Тикшереп карыйк әлбәттә. Yes. Ә башка бер булырга мөмкин име анда? Мөмкин иде. Мәсәлән, Мәсәлән, клюшка. аңлашылды. Китек чираттагы фотоны карыйбыз. Күрәбез 3 сәлкеш ялгышмасам әйме. Сәлкеш тирәе. Һәм алар өскә карап торалар икән. Анда кояш. Анда нәрсә булырга мөмкин икән? Диско шар булсын. Бәлкем Игорь абый әйткән ябалак утырабыз. Ябалак утырадыр, бәлкем. Бәлкем анда әйдаман. Менгән һәм Анда менгән төшми әйдаман, әйтә юк, мин монда. Мин сездән ял итәргә менеп киттем әле анда. Алар әйтәләр. Фәнис абый. Төш зинһар. Әйдә безнең белән. Ачып карыйк әле. Дөрес җавап булмады. Бу күп. Юк, Алар күп ныргытканнар һәм һәм ничканда ул левитация. Белмим. Ыргыткан кеше булса, алар куллары өстә булыр иде, шулай бит. Ә булар ничектер Булар ыргытканнар да тиз генә куллары менә шулай. Шуңа күрә фотога төшкәннәр. хатын кызга менә дөрестән дә һөнәрләрнең җитмешенә дә аз. Креатив. Китек алга таба карыйбыз, чираттагысы. Так. Кем икәнен беләсезме? Юк, бу Бу егет, менә бу егет үз хыялында повар булга хыялына. әйе. Ләкин 2006 елдан бирле ул сәләттә. ул хәзер музыка пешерә. Музыка пешерә. Мантый түгел. Димәк, әлеге фотода нәрсә яшелгән? Димәк, анда бер кул белән наушник тоткан, икенче кулы белән ул ашарга әзерли. Карыйбыз, әйе. Музыкаль пилмән. Юк, монда су бар, теге пилмәнгә су бар. Шулпасы бар. Әйе, Яхшы. Тагын бар микән безнең фотография? Аха. Аха, монда Нәрсә авыррак? Мин моны күрдем, шактый кызык фотография. Анда аяклар булырга тиеш инде фотографның. Әлбәттә. Әйдә булай иттерәбез, әйме? Нәрсәдә ул Мин басып сиңа тора? кичкенә генә ярдәм итәм. Анда аяклар бар, ләкин аяклар нинди хәлдә? Нинди хәлдә? Әйе. Ул бер кая Анда басканмы, әллә ул җирдән аерылып Ун киткәнме? сәлкеш, аны менә шулай аягын тотып тора һәм өскә менгезә. Сәлкеш һәм әйдаманнар. Әлеге фото ачылганчы мин әйтәсем килә, бу форумдагы фотографлар шуның хәлле оста, алар хәтта кирәк вакытта җирдән аерылып та фотога төшәргә мөмкин. Теге күп шикелле Ачып карыйк әле, мин шаккаттым бераз. Бу Бу каратист, кунг-фуның югары дәрәҗәсе. цигун. Ярар. Безнең бармы тагын фотографиялар? Тагын берсе бар. Тагын берсе. Монда Соңгысы ялгышмасам. Апамы, әйдаманмы, менән начарак күренә. Ну, гомумән өч апа, өч кыз ләззәтләнеп торалар. Нәрсәгә ләззәтләнеп? Анда диван булмаса да, урындыклар булса да, диванда шикелле. Нәрсәгә карапмы? Алар бит нәрсәгәдер карыйлар. Нәрсәдәндер рәхәтлек алалар. Нәрсәдәндер. Анда Җәүдәт абый басып тора һәм нәрсәдер сөйли. Алар, Җәүдәт абый. Бик яхшы булыр иде, ләкин Шулай. Җәүдәт абый булганда анда 3 кенә сәлкеш булмас иде, ә меңләгән сәлкеш Әлбәттә, ләззәтләнеп торыр иде. Ул һәрберсенә индивидуаль шәхси рәвештә. Минемчә, Шулай форумның булсын әле. бердән бер рәхәт Җәүдәт әйбәсе. абыйга да сәлам җиткерик. Әйе. Ул бит безне карый һәр вакытта. Җәүдәт абый, сәлам сезгә. Карыйбыз, анда иде безнең кондиционерлар. Ярар, булсын кондиционер. Ислам абыйсы, бик зур рәхмәт. Без сине Рамил абый, озатабыз рәхмәт хәзер кичке шараны эшләргә, Әйе, чөнки син эшләгән кичке шара ул үзенә күрә иң яхшыларның берсе. Шуңа күрә Шулай. уңышлар. Сине көтеп калабыз кичке чарада. Рәхмәт. Я. Бик теләп киләчәкбез. Кунакларыбыз белән әңгәмә кырдык, сораштыргалау рубрикасын без үткәрдек. Ә хәзер инде киләсе иҗади чыгышка тукталып алыйк. Сүзне без бирәбез Зәлия апага һәм Инсаф абыйга. Әйдәгез, киттек. Хатларыңны алам, юксынудан янам, мин сине һаманда üzülüp yaratам, кайт инде, кайт җаным, газаплама юкка, яндырма, кидермә. Түзәр хәл юк башка, аңла йөрәгемне, тыңла йөрәгемне, үтенәм ялварам, каршы килмә инде, кагыл йөземдәге кайнар яшьләремә. Синсез мәгънәдә юк, Җирдә яшәвемә күпме вакыт узды, инде аерылырга. Хәзер башка берәү
Тора яннарыңда мин сине аңлармын, хәтта кичерермен, тик нишләтергә соң? Янган йөрәгемне, аңла йөрәгемне, тыңла йөрәгемне, үтенәм ялварам, каршы килмә инде, кагыл йөземдәге кайнар яшьләремә. Синсез мәгънәдә юк җирдә яшәвемә, синсез мәгънәдә юк җирдә яшәвемә. Мин тәкъдим итәм хәзер үзебезне шушы сәләт атмосферасына чумдырыр өчен экраннар каршында мөһим түгел, сез телефон тотып утырасызмы, компьютер каршындамы? Әйдәгез, афәрин, афәрин, афәрин. Дөресәнә бик яхшы чыгыш. Каян туа менә шушындый музыкага, җырга булган мәхәббәт? Аңлатыгыз әле, ничек безгә дә сезнең кебек җырны матур итеп түгел, күңелдән җырлар? Беренчедән, әлбәттә, сәләткә килергә кирәк. Икенчедән, әлбәттә, балалар белән танышырга кирәк. Әлег балалар, алар барысы да сәләтле, алар барысы җырлый, бии, алар энергетикасы белән, син үзеңдә ул энергетикага бурыч әйткәндә заряжаться итәсең дә, һәм син дә гомердә эшли алмаган һөнәрләрне дә эшли башлыйсың. Безнең шулай. Бик зур рәхмәт әлеге чыгыш өчен. Инде хөрмәтле тамашачыларыбыз, жанлы сәләт эфиры әкренләп кенә ахырына якынлаша. Менә әлеге җырдагы кебек, аңла йөрәгемне дигән кебек, сез дә инде йөрәгегез белән булса да, кичкенә генә өлеше белән булса да, шушы сәләт мөхитенә кергәнсез дип ышанып калабыз. Бу әле безнең жанлы эфирларыбызның бары тик башы гына. Алла бирсә, алдагы форумнарда да бергәләп менә шушылай экран каршында очрашырбыз. Сәләт дөньясына бергәләп чумырбыз дип ышанып калам. Мин шулай ук киттем хәзер кичке чарага әзерләнергә һәм аның алдыннан әле тәмләп ашап калырмын дип өметләнеп калам. Бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз.